инде ул монда уже 20 ел эшли. Ул начальник классларының укучысы. Укытучысы, да. İslam pорталында алып барушы, Müslüman журналында да язучы, Islam News korrespondenті. Біздің белән бергә Libertas дигән төркем, бәлки ишеткәнсездер. Bu bizden muzeyimiz. Muzeyimiz indi küpme yıl işli. Балалардан, әбиләрдән, апаларыбыздан, шулай Урта Ләзән авылынан бик күп экспонатлар бирде, Чыдаевка авылынан, Пенза өлкәсеннән. Шулай ук Сарытау өлкәсеннән дә балалар үзләре менә бу мишне балалар әтиләре белән ясап, менә истәлеккә безнең мәктәпне тәмамлаучылар калдырдылар. Biz üzügizde bik yaşı şatlap kına karşı aldık. Я просто волнуюсь, я женщина бизнеса, поэтому не в политике. И туганты, и матурты, erkelengen tele, dünyada küp nerse bildim, sin tuganty arkele. Unal. Kızlar kimler yatamıyor? Bak, çarızlar. Kızlar kimler yatamıyor? Bak, çarızlar.